Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu teala hayırlı iş atmaları nasip etsin. Her birimizge, turmuşlarımızga bereket, tenlerimizge selametlik, ил-көннәребезгә тынычлык, күңелләребезгә мәгърифәт нурлары салып, риза булырдай бер куллары булуыбызны насыйп итсен. Пәйгамбәребез саллаллаһу шушы ислам дине турында инна хада дин матинун фафгалу фихи биррифк ди. Ягъни дин ислам бик нык, бик куәтле иттереп яратылган, билгеләнгән Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Бу диндә йомшаклык белән йөрегез ди. Ягъни дин ислам болай да нык ул, болай да каты ул, шәригать бик каты. Шушында йомшаклык белән мөгамәлә кылыгыз. Йомшаклык белән йөрегез, динне йомшаклык белән тотыгыз ди. Арттырмагыз. Яссир вә лә туассир, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, җиңеләйтегез, авырайтмагыз, ди. Ягъни җиңеләйтегез дигән сүз шәригать хөкемнәрен бозып, ниндидер бер җиңел хөкемнәр уйлап чыгарыгыз дигән сүз түгел. Шәригать биргән хөкемнәр эчендә йомшаклык белән, Җиңеллек белән, авырайтмыйча, әллә нинди бидгатьләр кертеп, авырайтып, ниндидер катылык белән, бөтен мәрхәмәтсезлек белән йөрмәгез дигәнне аңлата. Чөнки тагын бер кабатлап әйтәбез, иннә һәдә дин мәтин. Ул болай да бик шуның кадәр каты, нык булды ул шәригать. Коръәни Кәримдә дә намаз мәсьәләсендә дә әйтеп куя ул, намазның бер шәригать хөкеме иттереп күрсәтә. Иннәһә ләкәбиратун. Ул бик авыр ди. Илля галәл хашигин, хошугы белән Аллаһ Тәгаләдән курыккан кешеләрдән башка. Аллаһ Субхану Тәгалә шулай ук Ва юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра ди. Ураза мәсьәләсендә килгән аятларда Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә сезгә авырлык теләми ди. Сезгә киресенчә җиңеллек белән мөрәҗәгать итә ди. Ягъни ураза мәсьәләсенә килгәндә дә булдыра алсагыз, тотыгыз уразаны, булдыра алмасагыз, фидия бирегез. Сәфәрдә булсагыз, фидия белән бирерсез, яки инде сәфәрдән кайткач тотырсыз. Әмма ураза тотып бетерүегез, кәфарәт кылуыгыз, ягъни каза кылуыгыз һәм кәфарәт кылуыгыз хәерлерәк ди, фидия бирүләрдән, садака бирүләрдән, сәламәтлегегез булса. Намаз кылуда да шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә. Әгәр булдыра алсагыз, аягүрә укыгыз, булдыра алмасагыз, утырып укыгыз. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи утырып укыды соңгы көннәрендә. Аны алып чыктылар да инде. Әбу Бәкр Сиддик укыткан вакытта Пәйгамбәребез чыкты, Пәйгамбәребез чыкты дип сәхабәләр арасында сүз киткәч, Әбу Бәкр Сиддик намазда булган вакытта ук арттагы сафка күчеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне алгы сафка китереп утырталар. Шулай утырып укый. Хәтта инде утырып укый алмасаң, ятып укы ди. Ләкин намаз җиңеллек белән, авырайтма. Әгәр дә инде тәһарәт ала алмыйсың икән, әлбәттә, салкын вакытта тәһарәт алып намаз уку бик тә әҗерле, саваплы, ләкин салкын тиюдән куркасың икән, тәяммум кыл. Пәйгамбәрбез саллаллаһу шуны да белгертә. Җөнеплектән яки башкадан шушы гөсел тиешле булган нәрсәләрдә гөсел кыл, ягъни бөтен тәнең белән олы тәһарәтне ал, ләкин әгәр дә салкын тиюдән курыксаң яки берәр авыруың бар исә, ул вакытта тәяммум ал, җиргә сук ике тапкыр. Берсе йөзеңне сөртер өчен, берсе кулларыңны сөртер өчен. Ягъни җиңеллек белән. Шулай ук җиһад мәсьәләсендә дә шул кадәр китереп куялар ки, бүгенге көндә җиһад әле намаз укырга өйрәнмәгән, тәһарәт алырга өйрәнмәгән, җиһадка чыгарга, тегендә болай дип акырып-бакырып йөриләр кайбер кешеләр. Җиһад, мөэмин мөселманның җиһады сәфәр ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Андый хәдисе дә бар. Сөюти хәзрәтләренең Җамигы Сәгыйрда сәхих хәдисләрдән килә. Мөэмин мөселманның җиһады сәфәр йөрү. Иң беренчесе җиңеллек белән әйтә. Шулай ук инде әнә хатын-кызларга җиһадка чыгыргамы соң дигән вакытта Өмми Гайшә радиаллаһу тәгалә ганһа әйтә, безгә нишләргә соң? Ирләр җиһадка чыга, үзебезнең ватаныбызны яклыйлар, кафирлар белән сугышалар, тегеләй итәләр, болай итәргә дигәндә, Сезнең өчен җиһад, хаҗ, гомрә, ди хатын-кызларга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрвакытта да җиңеллек белән мөрәҗәгать итте. Хәтта инде әнә Аллаһ Тәгаләнең шушы авырайтмау мәсьәләсен дә белгертә. Һәрбер кешене үзенең сыйныфы белән, үзенең урыны белән яратты ди. Кемдер әнә ла илаһа иллаллаһ дип әйтте исә, мән калә ла илаһа иллаллаһ дәхәләл җәннә. Хәтта кайберләре акылдан шашып шуны сорыйлар, кара гомер буе кяфер булып йөри-йөри дә кеше үлер алдыннан горгырасы килгән вакытта ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расуллаһ дип әйтеп тәүбә кылып китте дә һәм җәннәткә дә эләгәмени? Эләгә ди пәйгамбәрбез саллаллаһу Эләгә, чөнки Аллаһ Тәгалә анарга шулай эшләгән. Фәнүбәддилү сәйиәти бил хәсәнәт. Әгәр дә сез ихластан тәүбә кылдыгыз исә, сезнең булган гөнаһыгызны савапка әйләндерәм, ди. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә. Фәнүбәддилү сәйиәти бил хәсәнәт. Әгәр дә ихластан тәүбә кылсагыз, җиңел генә. Фәстагфируху. Аллаһ Тәгаләгә истигъфар кылыгыз, гафу үтенегез, тәүбәләр кылыгыз. Инналлаһа тәввабур рахим. Адәм галәйһиссәлам нинди дәрәҗәдә шу җәннәттә яшәгәннән соң төште дә башка төрле затларга. Шул ук аның белән бергә җәннәттән чыгарылды. Иблис ләгънәтуллаһи галәйһи куылды, тавус кошы, җыланнар куылды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи шушыны безгә мөрәҗәгать итеп, безгә хәдисләрендә сөйли, Адәм галәйһиссәламгә Аллаһ Тәгалә әнә ничек Фәттәләкка Адәму раббихи бил кәлимәтин фәтаба галәйһи. Башта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Адәм галәйһиссәламгә тәүбә сүзләрен өйрәтте дә, фәтаба галәйһи, аның тәүбәсен кабул итте. Инналлаһа ат-таввабур рахим. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүбәле, мәрхәмәтле, тәүбәләрне кабул итүче, мәрхәмәтленең мәрхәмәтлесе. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җиңеллек белән үзе дә мөрәҗәгать итә безгә. Нинди генә эшегез бар исә, Ашау-эчү мәсьәләсендә дә, ачка үлер дәрәҗәгә җитсәгез, хәтта харам булган дуңгызны да Аллаһ Субхана Тәгалә рөхсәт итәм, ди, ачка үлмәстән бер тапкыр ашап куерга. Анда да җиңеллек бирә кешегә, ничектер үзен һәлакәткә, үзен ниндидер авырайтып, ниндидер дәрәҗәгә китертермәстән, үзегезне күрә торып, Утка ташламагыз, үлемгә ташламагыз, ничек кенә булса да сәламәтлегегезне саклагыз, үзегезнең сәламәтлегегезгә зарар китермәгез, ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи үзенең сөннәтендә шушыны күрсәтә. Әгәр дә синең намазың авырлык китереп, сиңа шул кадәре бер зарар китерерлек дәрәҗәдә була икән, ул вакытта аның кадәре үк булма, ди. Берсендә килеп керәм мәчеткә дә, ике шушы колонна арасында җеп тарттырып куелган. Бу кем, ди? Бу нәрсә бу, ди? Кайбер сәхабәләр аякта басып тора алмагач, шушы җепкә тотынып торалар, ди. Җепкә тотынырлык дәрәҗәдә намаз булмас, ди. Аякта басып тора алмыйсыз икән, беренчедән аның кадәр үк нәфелләрне үтәмәгез, чөнки фарызлар, сөннәтләр бар. Икенчесе, әгәр дә аякта басып торарлык бул, була алмыйсыз икән, шулкадәр аргансыз икән, утырыгыз, ди. Җепкә тотынып, җепкә басып, теге тотынып, таянып торырлык дәрәҗәдә түгел. Бөтен нәрсәдә Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә җиңеллек бирә. Ва ла юридуллаһу бикумул усра. Аллаһ Субхану ва Тәгалә сезгә авырлык теләми. Юридуллаһу бикумул юсра. Аллаһ Субхана Тәгалә сезгә җиңеллек тели һәрвакытта да. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи дә Инна һаза дин матинун. Бу дин бик каты, бик нык ул. Аның нигезе дә бик нык. Әсасы да бик нык. Бик каты. Фәфгалу фихи биррифкин. Шушы диндә йомшаклык белән йөрегез ди. Йомшаклык белән. Кяферларга карата да каты булмады бит. Җылмайды пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Үзен мыскыл иткән яһүди күршесен дә хәтта исламга китерерлек дәрәҗәдә булды. Хәлләрен сорап, өстенә һәр көн памой түккән күршесен дә. Хәтта үзенә каршы Мәдинәдә бер хәерче, бер сукыр хәерче юлның чатында басып, дүрт юл киселешендә басып торып, Мөхәммәдкә саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә иярмәгез, ул саташкан, ул тегеләй, ул болай дип Торган кешегә көн саен ризык китереп аны ашата иде. Үлгәннән соң Әбү Бәкер әс-Сиддыйк килеп тә әнә, Син ул кеше түгел, ди, шул сукыр кеше әйтә. Шул мөшриклектә, кяферлыкта булган кеше, хәерче, теләнче. Юк, мин, ди, кая соң миңа көн саен китерә торган теге бик йомшак күңелле кеше, ди. Син Мөхәммәд саллаллаһу турында әйтәсең, ди. Аның турында сөйләмә миңа, ди. Мин анарга кушылмагыз дип котыртып торам, ди. Ул бит киләдер ди. Ничә ел, ничә ел сине ул үзенең мөбарәк куллары белән ашатты, ди. Хәтта үзен сүгеп, үзен мыскыл итеп, бөтен кешегә котыртып, кычкырып, анарга йөрмәгез дип кычкырып торган кешегә дә Аллаһ Субхана Тәгаләнең шушы хәер хөрмәтен күрсәтеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу йомшаклык күрсәтте. Яссир вә лә тугассир дигән сүзне тагын кабатлап әйтәбез, шәригатьтә булган хөкемнәрне үзгәртеп, җиңел мәсьәләләр кертү дигән сүз түгел, шәригатьтә булган авыр бул килә торган, сиңа авырлык китерә торган бер мәсьәләдә аның әгәр дә җиңел юллары бар икән, шул җиңелләре белән барырга тырышыгыз дигән сүзне аңлата. Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәрберебезгә дә шәригатьтән аерылмыйча, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын һәрвакытта да үзебезгә эзләп, эстәп йөрүебезне насыйп итеп, Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.